исәнмесез? Юаннар көзгесе сәхифәсендә элеккечә татарча чыккан атналык газеталар, толстушкаларның сираттагы саннары турында күргәзмә бирәбез. Ягъни бу күзәтүдә милләт турында булган иң актуаль мәкаләләрне күрсәтеп китәбез. Менә ватаным Татарстан. Ул татар теле дәреслекләре турында зур мәкалә белән байытылган. Ватаным Татарстан бу язмасында татар дәреслеге ник законга сыймый дип әйтә. Чыннан да татар гимназиялары, мәктәпләре, укытучылар бар. Менә өстән ниндидер күрсәтмә булса да, булмаса да дәреслекләргә заказ бирмиләр икән. Шулай булгач, ниндидер киная беләнме, ниндидер шаярыпмы яки ниндидер начар ният беләнме татарча уку барыбер кими инде дигәнгә ризалашу галәмәте күренә монда. Шуңа күрә бу мәкаләне я интернет сәхифәсендә, я газетадан табып, татар дәреслеге ник законга сыймый дигән мәкаләне укырга һәм тиешле кешеләрдән, Мәгариф министрлыгыннан да, укытучылардан да җавапларын сорап алырга кирәк булыр иде. Шәһри Казан газетасы. Гадәттә соңгы вакытта газетада бик кызыклы актуаль мәкаләләр була, һәм дә анда шәһәр турында язмалар күбәя. Казан булгач, аны укучылары шәһәрдә торырга тиеш бит инде. Ләкин барыбер элеккечә тиз генә китә алмый. Шәһри Казанда ватаным Татарстан кебек татарның авылда яшәгәне турында язарга ярата. Чөнки күрәсең, шәһәрдә татар яшәми, яисә ул татарча яшәми. Шулай да Шәһри Казанда бөтенләй бу юлы аз күп булмаса да милләткә караган язмалар бар. Һәм анда бу гомумән милләт ул авылда гына түгел, шәһәрдә, интернет сәхифәләрендә. Фәрхәт Фаткуллин дигән егет Викимедиа кешесе буларак халыкара оешмада танылды. Ватаным Татарстанның бу санында аның белән әңгәмә куелган. Фәнис Мотыйгуллинның Википедия акча китерми, вакытны ала, әмма әһәмияте зур дигән зур җөмләле, зур фикерле язмасы. Моны өйрәнергә кирәк, тәфсилләп бу мәкаләне. Чөнки интернеттагы Википедия ул сүзлек, белешмә, мәгълүматны арттыра торган зур ресурс булып тора. Ә безнең әле хәзергә милләтне һәм дөньяны өйрәнүдә мәгълүматыбыз җитәрлек түгел. Мәдәни җәмгыять, Аллаһка шөкер, татар халкы милләт турында күп кенә яза. Шушы газетаның 32-нче санында Нәзирә ханым Рәхмәтуллинаның татар телен сайлыйм дигән язмасы бар. Хат рәвешендә булган кечкенә генә бу мәкаләдә дә яки хатта да зур мәсьәлә куела. Анда әлбәттә соңгы вакытта Думада кабул ителгән канун һәм зарлану, моңлану, ничектер газаплану галәмәтләре булса да, монда актуаль проблема бар. Һәм аның чыгу юлы бар. Ул әйтә, ата-аналар үзләре хәл итә. Менә мин үзем ата-ана ди ул. Ике улымны татар гимназиясендә укытучы әни кеше буларак, балаларымның туган теле дип татар телен сөйләячәкмен һәм дәүләт теле буларак татар телен укытуны таләп итәчәкмен. Шулай ук татар гимназиясендә укучылары буларак татарча дәреслекләр кирәк булыр. Минем русча дәреслекләргә заказ биргәнем юк һәм бирәчәгем дә юк. Бу минем ата-ана буларак дәүләткә заказым. Моңа Мәгариф министрлыгының да, мәктәпнең дә катнашы юк. Барлык милләттәшләр дә шушы юлны сайлар дип ышанам. Ягъни монда өстән түгел, менә шушы ата-аналар үзләре хәл итә бит. Дәреслеген дә баласының нинди телдә укыганында, 1 сентябрь якынлашканда, инде гаризалар язылга башланганда, менә шушы хат, менә шушы ата-ананың мөрәҗәгате бик актуаль. Шул ук булсанда Башкортстан укытучылары телешенең борчылуы турында әйтелә, анда башкорт теле укытучыларында борчылуы, татарныкы да. Шул ук санда Руслан Айсин белән әңгәмә һәм ватанпәрвәрлек һәм яшьләр дигән Нияз Бишбалтаның мәкаләсе милләт турында шундый язмалар булсанда. Акчарлак газетына да күз салсак, анда әлбәттә ниндидер теоретик, сәяси әйберләр түгел, халыкчан газет, ләкин тележурналист Лейла Дәүләтованың бер язмасына игътибар иттем мин. Инстаграмга гел һәр кеше үзенең иң матур, иң бай, бәхетле фотосын куя. Инстаграмны яратабыз.
аны карыйбыз, ләкин күрәбез, анда гел матур хатын-кызлар, бай егетләр күренә. Ләйлә Дәүләтова әйтә, менә шушы кешеләр тормышта бөтенләй акчасыз булырга мөмкин. Улар ипотекага, бурычка баскан булырга мөмкин, ләкин Инстаграмда алар күрсәтәләр, кешеләр гади тормышта бер-берсеннән әҗәткә акча сорыйлар, хәтта телевидениедә чыгыш ясаган өчен миңа да килеп тә сорыйлар дип әйтә. Бу моңсу һәм ниндидер шушындый бер каршылыклы фикернең бер уңай ягы да бар. Димәк, Инстаграмга безнең милләттәшләребез керә, акчалысы да керә, акчасызы да керә. Интернетка керү ул безнең милли яшәешебезнең һәм тәрәккыяткә иярүебезнең бер тамгасы булып тора. Әгәр дә интернетка керсәгез, сез безнең Дөнья студиясының Юаннар көзгесе сәхифәсендә ешрак күрәсез. Хәзергә сау булыгыз.